Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевның шулай ук котлау телеграммасын укып җиткерәсе килә. 9-нчы халыкара халык иҗаты фестивалендә катнашучылар, кадерле кунаклар, хөрмәтле Марсель Зөфәр улы. Данлыклы Чатыртау итәгендә ел сайын ямьле җәй көнендә иҗаты җыр-моң бәйрәме үткәрелү тирән ихтирамга һәм мактауга лаек сокландыргыч күренеш. Халкыбыз рухияты җәүһәрләрен Чатыртау биеклегеннән сәнгати югарылыкта яңгырату, мәдәни хәзинәләребезне саклау һәм байыту, аларны киләчәк буыннарга тапшыруда әһәмиятле гамәл булып тора.